Физкультурачылар көне Совет чорыннан мирас булып калган күп санлы бәйрәмнәребезнең берсе. Ул 1939 елдан башлап билгеләп үтелә. Спортчылар, тренерлар, физкультура укытучылары, шушы тармакта хезмәт куючылар, кыскасы физик культураны, спортны, сәламәт яшәү рәвешен яратучылар аны үз бәйрәмнәре итеп саныйлар. Безнең районда спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган һәм алардан файдаланучыларның уңышлары да бик күп. Физкультурачылар көне уңайыннан спорт мәктәбенең эшчәнлеге турында алдагы хәбәребез. 2000 елдан бирле эшләп килүче спорт мәктәбендә 26 тренер 800-гә якын балага физик тәрбия бирә. Биредә спортның 14 төре буенча түгәрәкләр эшләй. Тагын билбаулы көрәш һәм сумо буенча да тренировкалар үткәрергә җыеналар. 50ләп спорт мастеры һәм кандидатлар, беренче разрядлы спортчылар, 6 Татарстан Республикасының атказанган физик тәрбия хезмәткәре белән дә горурлана ала бу мәктәп. Татарстан Идел буе Россия беренчелегенә үткән ярышларда катнашу һәм оту бик зур дәрәҗәдә Саба спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов. 21 январьдан алып 27 Казанда үтте специальная олимпиада. Инде бу фигурный катание буенча. Бу инде безнең беренче тапкыр Казанда булды. Менә безнең бер фигуристыбыз беренче урын алды. Моның тренеры Анна Владимировна инде бу бик озак тренироваться итте, молодец, именно нәтиҗәсе булды. Чаңгычыбыз Минигулов Рушан быел инде бик күп яшьләргә катнашып тоже беренче урыннарда яулады. Шулай ук боксерлар безнең бик күп яшьләргә катнашып тоже беренче урыннар алып кайттылар. Шулай ук безнең көрәшчеләребез вольный борьба да занимался тренерләребез, мин бөтенесен әйтеп бетә алмыйм, бик күп кенә нәтиҗәләр, результатлар алдылар. Мен аларга дальнейшем уңышлар телим. Спорт белән шөгыльләнү зур нәтиҗәләргә ирешү өчен генә түгел, беренче чиратта сәламәт яшәү рәвешен киң тарату, саулыкны ныгыту. Җитәкчене замана балаларының сәламәтлек торышы да бик борчый. Элек инде 20 ел тамазат дип әйтик. 20 баладан, скажем так, бер 10-сыннан ясап булай перворазрядниклар, мастерлар анда дип әйтик. Менә бүгенге көндә дөресен әйтергә кирәк, тегел мактанып булмый. 20 баладан беренче ясап булмаска, потому что хәзерге заманда балалар бик слабый килә, бик слабый. Инде без хәзер инде күбебез бәләкәй саиктан башлап кернәп заниматься башладык, потому что менә периодный лидерме, чтобы баланы, бөтен баланы, конечно, чемпион ясап булмый, но менә физически развитие яктан балалар бик слабый. Шуңа күрә тренерларның эшенә ул бик каты комачаулый. Элек, например, одаренный балалар күбәйә. Хәзер бөтен нәрсә бар бүгенгә. Зданиелар да бар, имениялар да бар. Ну бүгенгә уже сау сәламәт балалар бик аз. Динар Башкиров дзюдо һәм самбо буенча тренер. Ул биредә 6 ел эшләй. Туры сүзле Гадел Рифат Риволевич белән эшләве җиңел ди ул. Мен Шалуда Поволжская государственная академия физического спорта туризма бетердем, аннан соң Казанда укыдым. Шуннан соң инде монда эшкә урнаштым. Ну, балалар белән без төрле соревнованияларда катнашабыз, республика һәм Россия уровенендә катнашабыз, урыннар алалар. Тхэквондо белән 2001 елдан бирле шөгыльләнеп була. Тренер Ринат Әхмәтшин спортның бу төренә мәкүббән. Ярышларга йөрибез. Республиканский, районный. Баштагы балалар белән, уллар белән чыккан Россия хәллегендә, но пока балалар белән кирәк. Балалар белән эшлибез, эшигенә башладык. Өметләр, конечно, балалар зурдан. Бик талантлы балалар да бар, акыллы балалар, тәртипле балалар, спортны сөйдергән балалар. Киләчәктә дә шулар белән эшләп, улы нәтиҗәләргә беришкә яссын инде аларса. Шулай итеп, үзебезнең коллегаларны, физкультурник көне белән котлыйм. Исәнлек саулыкларга, тазалык байлыкларга. Илдар Ермалаевның тренерлык стажы 17 ел. Көрәш белән малайлар Сабаның үзеннән һәм Сабабаш, Сатыш, Яулаштау, Иләбәр, Мамалай авылларыннан килеп, атнага 5 тапкыр шөгыльләнәләр. 2000 елда инде Казан дәүләт педагог университетының физик тәрбия факультетын бетердек инде. Аннан соң шулай ук мәктәптә менә шулай ук физик тәрбия бирү дәресләрен балаларга өйрәттек, инде физкультура дәресенә кердек. Шул ук вакытта инде көрәш түгәрәгән балаларны көрәш төрләренә өйрәттек инде. Менә бүгенге көндә дә шул балалар белән эшлибез. Инде эшләү дәверендә дә
әзме күпме результатлар бар, юк түгел дип сәктә була. Инде барбы дөнья чемпионнары, Россия чемпионнары, шулай ук Татарстан чемпионнары әзерләргә ирештек. Кара каршы көрәштең барлык төрләре дә бүгенге көндә бик актуаль. Аның белән шөгыльләнүче малайларда кичкенәдән үк ныклык, үз-үзеңә ышаныч тәрбияләнә. Бу единоборство кешегә бирә беренчедән уверенность. Иң самый главный уверенность, что ул кеше башына чык калмый ул. Ул үзенең сүзен әйтә торган була. Шуңа күрә мин инде пользуясь случаем әтиәниләренә әйтәрем, чтобы алар бүгендә наш единоборствога балаларын бисеннәр. Хәзерге балалар өчен бик кирәкле бер бу. Тем более менә армияга бараткан җегетләргә особенно алар займасына тиеш дип уйлыйм мин. Бокс буенча тренер Рамил Сәетов өчен спортның эчендә кайнаучы Рифат Хисамов күршесе генә түгел, хезмәттәше, остазы һәм җитәкчесе дә. Ул боксны 1995 елдан нәкъ менә күрше абыйсы тәкъдиме белән үз итә. Иң беренче мәртәбә шул пастасы посвященный турнир ясады Собада. Үзе ринг ясап, спортчылар белән үзе эшләп, ринг ясады. И укулар беткәчтән, интергәшенкәч, әйдә тренер булып кайтмыйсыңмы дип, 2000 елда мине тренер чакырды монда. 2000 елдан бирле тренер булышым. Бу залда спорт мастерлыгына кандидат 10 тапкыр Татарстан Республикасы чемпионнары Нияз Нигъмәтҗанов, Айрат һәм Айдар Хисамовлар шөгыльләнгән. Ә менә Дилүс Фатхуллин бокс дөньясында билгеле шәхесләр Миша Алаян һәм Дмитрий Бивол белән бил алышкан егет. Якташыбыз 3 ел Россия җыелма командасында була. Шушында йөреп мин нәрсәгә аңладым. Дөнья күрдем дигәндәй. Республикада йөрдек бөтен, Россиядә йөрдек күпме, чит илләргә дә чыктык. Бу спорт түренә бик зур рәхмәтле мин. Рифат Револичка, Рамил Абдраховичка. Спорт, физкультура һәр вакытта кирәк. Һәр бер кеше тонус атырга тиеш бит инде. Безнең Рәис Нургалиевич Минханов әйтмешли, безнең Сабада спорт түре бик көчле, рәхмәт аңа бик зур. Ул безнең Сабаны күтәрә, спорт түрен. Бик зур рәхмәт. Шуңа күрә бик кирәк. Үзең өчен и киләчәктә шушы спорт түрендә профессионал шөгыльләнәсе килсә, ул бик булыша. Эшмәкәр Динар Хәзбетдинов буш вакыты булганда спорт залына ашыга. Ул һәр чак формада булырга теләгән яшьләргә бокс белән шөгыльләнергә киңәш итә. Бокс белән үзем беренче класстан беренче класска хәтлек шөгыльләндем. Кандидат мастера спорта. Биш тапкыр Татарстанны җиңдем, Поволжьены җиңдем. Так, Россиядә 3нче урында калган булды. Ә менә хәзерге көндә Саба аграр көллиятендә белем алучы Ислам Сәетов киләчәген дә спорт белән бәйләргә тели. Хыялы тренер булу. Бокска килгәндә духовитость кирәк, физ көч белән шөгыльләнергә кирәк. Тренерлар барысына да өйрәтте. Көчлекне кай җирдә кулланасың. Духовитость, курыкмаска өйрәттеләр. Барысына да яшәргә нитерә бөтенсен өйрәттеләр. Минем уңышлар кандидат мастера спорта, чемпион Татарстана 4 мәртәбә, ЦСФСО Динамоны җиңдем, Хайран Россия якларында җиңеп кайткан булды. Әмир, Адель, Зөлфәт бокс белән әле ел ярым тирәсе генә шөгыльләнсәләр дә уңышлары бар. Әмир мәсәлән Татарстанда 2нче урынны яулаган, Идел буе ярышларында да катнашкан. Тренерлары Адель белән Зөлфәткә дә зур өметләр баглый. Рамил белән Рифат абый яңа приемнар өйрәтә һәм ярышларда җиңәргә булыша. Мин бокс түрен сайладым, үземнең самозащита өчен һәм көчле булыр өчен. Мин 3нче класстан йөрим. Миңа бокс сәламәт булырга булыша. Бүгенге көндә спорт белән шөгыльләнү норма булып саналу сөендерә. Физкультурачылар көне сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга йогынты ясаучы чараларның берсе. День физкультурников, физкультура сөючеләр көне. Шуңа уңайда инде мин котлап китәсем килә. Бөтен ветераннарны беренчедән кемнәр гомер буе заниматься иткән физкультура белән, спорт белән, алга самый главный саулык, сәламәтлек, семьяларында бәхет. Алар тормышларында имеет самый главный и самый главный здоровье счастье благополучия.